TV. Алдан килгән урын өчен, арттан килгән тамак өчен. Сәлам, дуслар! ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм инде бүген иң беренче булып килеп үз урынына басты. Әлбәттә инде яраткан урынына эстрадабызның популяр җырчысы Алтын Барс премияләре лауреаты Ләйсән Гимаева. Ләйсән, сәлам! Сәлам, матурым җаным! Хәлләрең ничек? Әйе, Аллага шөкер, сагынып беттем сине. Сезнең күптән күрешкән юк. Әйе, күптән күрешкән юк. Һәм инде әлбәттә, бераз гына арттарак килде дә һәм менә бу урынга килеп басты, үзенең яраткан урынына популяр җырчыбыз, автор башкаручы, Алтын Барс премияләре лауреаты, әйе, күрше Илназ Бах. Сәлам. Сәлам сезләргә, Ләйсән, сәлам. Сәлам, Илназ. Я. Пешерергә килдегезме бүген? Ашарга килдегезме? Безнең инде теге беренче тапкыр буларак, әлбәттә, без бүген Менә бу тандемда инде. Әйе, әйе, бу тандемда, бу кухняда сине беренче тапкыр күрү уңаеннан менә ашарга пешерәбез инде бүген болар. Яра, башта бүләкләрегезне бирегез әле. Мин күреп торам, бүләкләр белән килгәнсез. Бүләкләр белән килдек, әйе. Мин инде әллә нәрсәләр ишеттереп бетерә алмадым, но менә минем әле соңгы гына бүген буквально шушы 2-3 көн эчендә генә табадан төшкән Ярый әле син бар, туганым дигән өр-яңа шушы MP3 җыентык. Монда инде минем үземнең иҗат иткән барча-барча шушы 100гә якын җыр сыйган дискы. Бөтен җырларың да. Әйе, әле тагын шуның хәлсе сыймаган әле, кермәгән. Менә теге Ярый әле син бар, хатыным дип әйтәсең дип торам, туганым дип язып Ярый әле син бар, туганым дигән җыр белән, менә шундый шушы җыр белән инде мин теге нәрсә өчен Ярый әле син бар, туганым дип куйдым, чөнки кешегә биргән чакта теге менә ни булсын, приятно булсын. Әйе. Ярый әле син бар дип теге. Бәй туктатса да, кем туктатса да. Ярый син бар әле туктаттың менә. Диск бирергә сәбәп булды сиңа дип. Рәхмәт, рәхмәт. Син нәрсә алып килдең? Ләйсән Гимаева. Мин сезгә шундый яңа ел пакетында. Рухында. Яңа ел рухын булсын өчен инде декабрь ай бит тиздән яңа ел. Бик практичный бүләкләр. Менә бу синең кулларың пешмәсен, күбрәк тап дигәнсең, берсе өйгә алып кайт әле. Берсе дә җитәдер. Бу Булатка урамда киеп йөргән что ли? Әйтәм бит. Эштә кулларны пешереп кайтмасын. Куллары пешмәсен, куллары туңмасын өчен. Туңмасын. Монсы. Әнчә моның бу ни? Бер тәмле әйбер чәй эчәргә. Рәхмәт, яме, бик кирәк иде. Монсы сиңа бал аерым. Аерым чәй эчәргә. Эшкә киткәч дигән. Бик зур рәхмәт бүләкләрегез өчен. Пешерергә туры киләчәк. Әйдәгез, тапшыруыбызны башлыйк. Я, ничә килсәгез дә тапшыруыбызның шарты үзгәрмәде. Бирелгән менә бу ризыклардан дип әйтик инде без, яисә ингредиентлардан сезгә берәр кайнар аш, берәр кайнар ризык әзерләргә кирәк һәм берәр төрле салат. Һәм әлбәттә инде зур блат буенча Ләйсән башлый. Так. Зур булат буенча. Нәрсә әзерләп була менә бу? Тавык ботлары бар, әйме? Тавык ботлары, әйе. Әгәр дә белгән булсам, менә мин камырны ясап алып килгән булыр идем. Бәлки сездә бардыр берәр нинди камыр, морозильникта каткан камыр кисәкләре. Каткан камыр бар, кисәк кисәкләре. Әйе, шулар булса, шулар булса ни була? Без бу тавык ботларын кыздырып алып, Шул камыр эченә тыгып куябыз. Суган, кишер, гөмбәне кыздырып инде шул камыр эченә тыгып куяр идек. Тыгып куясың да? Тыгып куяр идек тә инде анда оформлять итеп, Аннан соң матур куя итеп пешерәсең. духовкада пешерер идек. Кире морозильникка. Кире морозильникка сатыр. Ашысыз килгәндә үзегез пешереп ашарыгыз әле шунда берәр. Алай тәң. Әйе, салат, ниндирәк салат булачак? Менә монда әле сезнең Монда мин күрәм краб таякчыклары. Илназныкы бар, синеке юк. Помидор. Мин ясармын, наверное, котлы. Котлы салат. Котлы салат. Ну, котлы салатлар ясау буенча. Каткан, сезнең гел каткан котлы салатлар турында. Ләйсән спорт мастеры ул. Илназ син. Менә бу. Мин менә карап торам, еш шулай менә тавык тавык ботларыннан мин менә Ләйсән әйтмешли, Ләйсән камыр турында әйтте. Миңа бер он булса яхшы булыр иде. Он бар бездә, он. Һәм миңа ни кирәк? Панировать итәргә. Сухарилар. Сухарилар. Менә шул булса бармы андый әйберләр? Бар, табам, табам. Менә белән булса инде шулай бик җиңел генә ризык теге тиз пешереп, тиз ашый торган һәм тиз китә торган. Син һәрбер теге тапшыру саен прогрессируешь диләрме әле? Һаман да остарасың, әллә нәрсә белән шаккатырасың син. Һәм берәр салат инде, шулай бит? Шуннан менә шушы калдыклардан салат ясарбыз. Илназның тавыктан соң нәрсә кала ди шулар белән. Яхшы. Мин сезгә әлбәттә зур уңышлар теләп калам һәм беләсезме, сезгә бүген әлбәттә ярдәмгә киләчәк безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры. Ләйсән куркып куйды, күтәреп чыгаргач. Миңа Тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы Әстәгъфирулла. Ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге Искиткеч табалар. Э, сиңа, Илназ, без зуррагын тапшырабыз, сиңа монысы җитеп торыр дип Миңа икәү кирәк. Э, икәү кирәк булачакмы? Икәү кирәк, әйе. Табабыз инде ул икәү дигән. Әнә безнең төрле төстәгеләре бар алар. Күп. Менә бу э, табалар Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба. Һәм инде әйтергә кирәк, Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Һәм онытмагыз, кемнәрнең интернеты юк, аларның Казанда да инде хәзер ике фирменный кибетләре бар. Берсе Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан, ә икенчесе исә Рихард Зорге 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Килегез, алыгыз, анда төрле калибрдагы, төрле диаметрдагы табалар, кәчтрүлләр анда бик күп. Инде спонсорларыбызга зур рәхмәт әйтеп, әйдәгез, пешерә, кыздыра башлыйк әле. Аллага тапшырып. Сиңа эш кушсам буламы? Була, әлбәттә. Сиңа эш кушсаң ярый. Менә, менә бу суганны. Сез үзегезне өйдәге шикелле хис итегез. Теге оялып тартынып тормагыз. Тартынып тормагыз, ие. Бәлки миннән син әй бездән бүген интервью алырсың. Әйдә, так. Пычак бирәсеңме соң миңа? Бүген мин сездә кунакта кебек хис итәрмен үземне. Ярар. Ярыймы? Нәрсә өчен? Я, сездән, сездән менә Илназ. Әйдә, синең иҗади яңалыкларың белән танышыйк әле. Иң беренче чиратта менә әле генә диск чыкты дидең. Шулай бит. Кая куеп өлгердең яны? Ярый әле син бар. Туганым, Миңа бүләк итте. Аңлашылды. Сезгә. Икенчедән, концертларына бик кызыклы концерт исеме икән сезнең. Әйе, быел Алтын менә мөгез дип атала әле. Алтын мөгез түгел, серле мөгез дип Ә, атала. серле мөгез. Яки малай ясау серләренең хикмәтләре бар. Так. Әле ул концертлар белән кайларда булып өлгердегез? Ул концертлар белән инде Әлмәт районнарында булдык, Арча районында булдык, э, Балтачта булдык, э, тагын кая булдык әле без? Менә Татарстаныбызның Сценарийын үзең яздыңмы? Сценарийсын безнең әлеге шушы э, спектакльләштерелгән, театральләштерелгән дип әйтик инде, әлеге шушы концертның сценарийсын язды Чаллы драма театрының артистлары, Татарстанның атказанган артистлары Чулпан һәм Илфат Аскаров дигән кешеләр. Алар үзләре дә уйныйлармы әллә? Алар үзләре шулай катнаша һәм шушы э, төп рольләрне алар алып бара дип әйтергә кирәк инде. Ага. Бик күңелле, бик матур гына килеп чыкты ул. Анда инде теге ул бит теге катнаша түгелмесең? Анда малай да катнашты, ие, алар э, башка Казан концертында инде алар бөтенесе бергә катнаштылар дисәң дә була. Бөтен малайларны да чыгардык, әниләре белән аларның матур үзләренең махсус җырлары бар ие. Шушы Бәби сөябез командасы бар бит анда. Аларның теге шушы Лилия Муллагалиевалар. Аларга мин инде үз вакытында җыр язып биргән идем. Шул җыр язып бирүнең файдасы тиде. Шул е җыр язып бирүнең файдасы тиде. Алар килеп минем концертта шулай ук үзләренең чыгышлары белән э, сөендерделәр халыкны дип әйтер идем. Ну, бала чаганың бит инде ул сәхнәгә чыгуы, ул ничек тә теге халык инде икенче төрле, икенче күзлектән каршы, кабул итә. Ничектер җылы кабул итә, шуңа күрә бик күңелле, бик матур гына килеп чыкты шикелле миңа. Э, анда инде ул теге халык тизрәк нитә башлады инде ул. Әйткәч тә теге серле мөгез, малай ясау серләр дигәч, инде тизрәк э, әйтик, теге русча әйтмешли пошлыйга Әйе, әйе. Бер, безнең бер Серле нидә соң? Әйе, безнең бернинди андый әйбер булмады. Ул действительно э, серле мөгез, безнең менә мөгез бар ие, шул мөгезне Мөгез мондый. Әйе, безнең тапкан минем бер дустым Валерий Каюмович дигән бер абзый каядыр теге охотага баргач, Әйе. Ауга барганнан соң шушы пошины атканнар да шушы мөгезләре миңа кайткан. Бу булган хәл. Булган хәл бу. Шул мөгезне әйтәм, ничек тә шушы мөгезне бит инде нитергә ие. Кулланырга? Кулланырга ие. Шуннан мин аны алдым да, матур иттереп буяп куйдым да. Шушы мөгез, серле мөгез дигән шушы э, сценарий белән ничектер шулай итеп матур итеп килеп чыкты һәм мөгезне дә Мөгез шулай гастрольдән гастрольгә йөри инде. Әйе. Аны күрсәтәсеңме концертта? Күрсәтәбез, ничек күрсәтмисең, Ә күрсәтер бу өчен. э, серле мөгезнең э, малайга ни катнашы бар? Яки малай ясау серләре инде. Малай ясау серләре нәрсә инде? Я монда ничек инде э, билдән түбән булмасын үзең әйтмешли. Йо, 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 бернинди безнең бернинди андый билдән түбән андый әйберләр сөйләнмәде дә, булмады да. Э, менә э, нәрсә дип әйтим, кемгә кызык, Ә, килсеннәр дә карасыннар. Килсеннәр дә карасыннар. Ә кемнәр күрде, бүтән андый сорау биргән кеше юк. Ә, шулай дисең. Вот. Зөһрә. Э, бар бармыйча булмас инде. Обязательно килегез, обязательно. Һәр вакытта да мин теге бик шат, иҗатташ дусларым. Казанда кайчан була? Казанда булган бит инде. Казанда булды инде. Өлгермәдек. Ие. Алайса эзләп барыбыз инде гастрольләрегезне. Ие. Ну, без аны, мин аны уйлап торам, Алла бирсә, Ходай кушса, кем әйтмешли, э, яңа еллардан соң тагын бер шушы филармония концертлар залында оештырырга дигән теләк бар. Я, алайса чакырырсың. Әйе, килерсез, килерсез, әлбәттә. Ул Ярар. Ләйсән. Билгеле булачак. Ну, безнең Юмаева. Концертның программасы андый серле түгел. Ә син сөйлә инде, мин сөйләгәч әллә ничек кирәк була, син сөйлә. Исеме бик гади, э, ир хатын темасына инде багышланган узган ел шул ук исемле концертны куйган идек. Быел да шул ук исемне калдырырга булдык. Ир плюс хатын дип атала. Әйе, ул ни бит хәзер бит исемне үзгәртеп торуның ние юк, менә теге Яңа исем уйлап дисеңме? И, яңа исем уйлап баш ватасы юк. Два дисең дә бетте, три дисең дә бетте. Икенче серия, өченче серия. Әйе, менә мин дә үзгәртеп тормам, наверное, киләсе елга. Стоп, серлемегез ике. Ә, ике мөгез. Ике серле мөгез. Һәм Һәм ир белән хатын. Һәм малайлар ясау сере дип теге. Я башта әйтәм, малай ясау сере генә һәм малайлар. Бәлки икенче елга кыз ясарга, кыз ясау серләренә өйрәтерсең. Бәлкем. Нигә ул программаны инде без шулай итсәк була бит. Хатын плюс ир яки кыз ясау серләре. Әйе. Бик кызык булачак бу. Я син үзең клибың турында сөйләмә, анда бит безнең артистлар катнашты. Кайсы Соңгы клип клип бу турында? Алан җиләге турында, Алан җиләге хакында. Әйе, быел Бу инде теге менә урмандагы ма ул? Юк, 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 Алан җиләге. Август аенда соңгы клипларның берсе август аенда төшердек Зифа Нагаева җырына Алан җиләге дигән җырга клип. TMTV Production командасы белән. Һәм бу Әйтергә кирәк. клипта бик күп безнең яраткан артистларыбыз, Камал театры һәм шулай ук Тинчурин театры артистлары уйнады. Бик отзывлар буенча, кеше әйтүләре буенча бик матур килеп чыкты. Бик эчтәлекле килеп чыкты. Бу бит инде әниләр турында да, балалар турында да төрле язмышлар сурәтләнә. Ой, сораган юк бит әле синнән, менә форсаттан файдаланып сорап калыйм әле. Җырлаганда балалар күз алдына китереп җырлыйсың монда бит инде. Балам, балам дип. Ә? Яле. Әни булган һәр кешенең күңеленә туры килә торган, тормышына туры килә торган җыр дип әйтсәм, аңлашыламы? Дөрес. Аңлашыла, әлбәттә. Рәхмәт. Зур эчтәлекле җавабың өчен. Я, Ләйсән, синең клибың белән аңлашылды. Илназ, Ау. сез, син, синең гаилә. Нинди Минем- клиплар соңгы вакытта? Әле- Иң соңгы клибыгыз? Аңладым, ие, Булат, сорауны дөресен әйткәндә әле мин үземә клип төшермәдем, ләкин шуның өстендә эшлибез, менә күңелле генә матур гына җырлар иҗат итеп торабыз. Шуңа күрә шушы клипларны да һәм теге халыкка әйтеп тормыйм пока. Ага. Чөнки әле теге аннары әйтеп алсам. Алдан әйтсәң, барып чыкмаса Барып чыкмаса тагын, я килеп чыкмаса, я үзгәрешләр булса шунда. Шуңа күрә әйтәсе килә, без инде минем тормыш иптәшем Гүзәл Идрисовага аңа клип төшердек. Клипта инде мин шулай ук бик зур рәхмәт әйтер идем, менә шушы безнең Камал театрының шулай әйдәп баручы артистларының берсе, ул бер ара югалып торган иде, аннары яңадан кайтты менә театрга, Рамил Төхвәтуллин алды. Һәм шулай ук инде әлеге клипта яшь артистлар да катнашты, кайберләрен теге дөресен әйткәндә үзем дә белеп бетермим шунда. Аннары инде безнең ни әйбәт икән. Әйе, күңелле. Ни, нәрсә әйтмәкче, без инде моны бу клипны без төшердек художественный училищеда. Сәнгать, сәнгать училищесы була, сәнгать училищесында. Анда инде менә шулай теге Әлбәттә, инде ул мәхәббәт тематикасы, гашыйклар тематикасы, ул инде булмый. Ләкин төшерү процессы һәм менә әлеге шушы төшергән клипның нәтиҗәсе, аның менә шушы качество ничек була әле? Сыйфат. Сыйфаты, ие, менә мин әйтер идем, үзгә бик яхшы, бик әйбәт. Юк, алайса бит менә бу Әгәр дә кемнең карыйсы килсә була, димәк, кемнең дә булса карыйсы килсә, ул әлбәттә интернетта бар инде, YouTube'та бар, аны әлбәттә карарга уже мөмкин. Шуның хәтле рекламасы ачка үзем дә мине. Яны карармын инде тапшыру беткәннән соң, иң беренче булып. Карагыз әле, бар бит бик күп кешеләр клип төшерә башлады, чынлап та, бик күп командалар, әйме, анда барырга килә башлады. Кемдер әйтә, сыйфат кирәк түгел, идея булса ди, кемдер әйтә, юк инде, син нәрсә, сыйфат булырга тиеш дип, кемдер әйтә, һаман шул ук табигать кочагында булырга тиеш бит клиплар, кем әйтә, юк инде, син нәрсә, хай-тек. Сезнең карашны ничек? Кирәкме ул безгә теге замана белән бергә атларга, я киресенчә инде һаман шул ук Клиплар турында Әйе, сорауыңмы? клиплар турында, клиплар турында да. Әлбәттә инде, клип төшергәндә иң беренче чиратта сыйфат булырга тиеш. Клип кына түгел, бу җыр яздырганда да, җыр сүзләре эзләгәндә дә иң беренче минем өчен, мәсәлән, ул сыйфат беренче урында. Булырга тиеш. Ә, менә бу төшерүчеләргә килгәндә хәзер алар көн саен пәйда була башлар. Клиплар төшерәбез, клиплар төшерәбез дип. Анда да бит тәҗрибәсе кирәктер, махсус аңа укыган кеше бәлкем, яисә һич югы бер 5-6 ел, 10 ел тәҗрибәсе булган кеше төшерергә тиештер. Әлбәттә, тәҗрибәсе булган кеше кирәктер, но шулай ук әле кирәктер дип уйлыйм мин, монда көчле фантазия булырга тиеш. Гел кабатланмасын. Шулай бит? Мин уйлыйм, гел яңалык эзләргә кирәк, ул шулай булганда гына алга китеш, адым, алга адымнар булачак, әлбәттә. Шулай ук бит инде безнең менә күбрәк яшьләр, яшь егетләр төшерә. Аларның бик осталары бар араларында. Алдан күрә белә торган шундый идейныйлары, үзләре идея биреп тора торганнары бар. Шуңа күрә шулар белән эшләргә кирәк күбрәк дип уйлыйм мин. Менә Андыйлар бар инде. Яшь җырчыларга, әйе, бигрәк тә теге беренче тапкыр сәхнәгә аяк басып, басып килә торган җырчыларга бигрәк тә сыйфатлы, сыйфатлы товар тәкъдим итәргә кирәк иң беренче. Димәк, беренче клибың синең һич югы яхшы, югары дәрәҗәдә төшерелгән булырга тиеш, сыйфатлы. Менә истә калдырыгыз. Булат. Яшь җырчылар э, Мин бу тавык ботларын бераз э, Егетләр, кызлар. Э, лимон Нишләдең суында, хәзер? менә лимон, лимон белән аны ниттем. Сытып, сытып, сыгып чыгардым да, сулар лимон суында утыра. Шуңа күрә бер 20 минут, ярты сәгать тирәсе шул Тотырга кирәк. Ну, тирәсе. тапшырубыз аның хәтле юк инде вакыты, Илназ аны аны хәтле тотмабыз, чөнки э, Ләйсән дә тозлап, борычлап алды да, як-ягыннан кыздырып ала, шулай бит? Әйе, ике ягыннан кыздырабыз да хәзер. Мутым бераз киметергәдер, чуть-чуть. Син әйткән идең, Камыр бар. Камыр бар диеп, әй, бирә. Бар, камыры әлбәттә бар. Булат, форсаттан файдаланып, мин дә сорыйм әле, кая синең теге ниң, сухариң? Сухари. Ләйсән тот әле. Рәхмәт. Аны да бар сухари. О, менә аны да. Барысын да таптык инде без инде. Бездә, бездә булсын да, булмасын да. Я, чынлап та менә безнең әле эстрадабызга әле генә аяк басучыларга бит инде Ләйсәннең инде 15 еллап хәзер була инде сәхнәгә аяк басканы, зур сәхнәгә дип әйтик. Илназ, синең инде ничә елдан артты? 10, 10 артты инде. Унда инде, унлап бар инде бар. Унлап бар. Киңәш, ике-өч сүз белән генә менә. Яңа чыгучы җырчыларга, артистларга. Эшләргә инде, эшләргә. Яңа идеялар, яңа фантазияләр, Ләйсән әйтмешли, яңа җырлар, яңа ниндидер шундый теге ошаш булмаган сүзләр. Э, әлбәттә, ул теге бер төрле генә композиторлар белән, бер төрле генә шагыйрь, э, шагыйрьләр белән эшләмәскә кирәктер дип әйтмим. Э, алмаштырырга да кирәк, чөнки яңа кешенең яңа төрле фикере була бит, шулай бит уйлары. Икенче шигырьнең, икенче язган шагыйрьнең сүзләре икенче төрлерәк була дип әйтим инде. Ә син үзең менә, син бит үзең дә җырлыйсың, син гел үзеңнең җырларыңны җырлыйсыңмы, кешенекен дә җырлыйсыңмы? Күп очракта мин үземнекен җырлыйм инде. Менә бит сиңа да Төрлелек кирәк түгелме соң бак? Ну, белмим әле болай халыкның зарланганы юк бит. Минем бөтен җырларым да төрле, мин кабатламыйм беркайчан да. Әй, кайсы җырны Шулай дип әйтә бак. Кайсы җырны ошаган дип әйтә аласың менә? Хәзер үк табып бирим сиңа моны. Ие, хәзер үк табып бирсәң дә була. Сугыша башлаганчы миңа уклау бирегез әле, Мин шул, мин шул, а, сугыша башлаганчы, давай. Мин шул, Якларсың мине яме килеп менә бу уклау белән. Булат. Ильяс, карамда. Мин шунда әйтәсең килә. Юк, курыкмыйсыңмы дим шул берлектән? Юк, юк, андыйдан курыкмыйм. Мин нәрсә әйтәсе килә, менә шушы э, безнең бит инде ничәмә-ничә еллар менә шушы э, минем иҗат дәверендә, шушы минем сәхнәгә чыккан еллар дәверендә инде мин менә э, ел ахырында безнең әлбәттә нәтиҗәле язып торган ул да булса безнең татар җыры бар. И, мин әйтер идем, менә шушы татар җырына килгәндә дә менә ел саен диярлек минем һәрбер үземнең иҗат иткән җырым әлбәттә әлеге шушы татар җырында урын ала, татар җырында шушы бәйгедә катнаша һәм шушы фестивальдә мин Алтын Барс премиясенә Лаек булып барам. Лаек булып барам. Шуңа күрә мин шунысы сөендерә, аның кайбер э, берничә җырының сүзләрен дә көен дә үзем язуым белән һәм э, кайбер калган җырларның э, көен үзем язуым белән. Җырлар җыр үземнеке, шуңа күрә мин бер дә уйламыйм, син теге әле генә син синең әйткән теге сиңа да алмаштырырга кирәктер дип. Мин әлбәттә неужели үзеңнең теләгең юк инде башка композитор җырлап карарга? Мин аларныкын да әйтәм. Менә без әле соңгы гына җырлаган, яздырган яңа җырларыбызның берсе Карлар ява дип атала. Ул Фирзәр абый Мортазин белән Ренат Мөслимов. Мин күптәннән хыялланып йөри идем Ренат абый Мөслимов белән Фирзәр абыйның берәр җырын җырларга дигән теләк бар иде. Аллага шөкер, Аллага шөкер, ул ул хыял да тормышка ашты менә. Ягъни, Ләйсән инде күреп торам. Камырны кисә дә башлады. Аңлавымча, син бу ботларны монда куясың да? Әйе, мин котлык камырны әз генә, бераз гына җәеп алдым да, дүрт өлешкә бүлдем. Хәзер аның өстенә башта менә бу яшелчәле, гөмбәле. Суган кишерле гөмбәле. Әйе. Массаны монда саласың. Массаны менә монда салабыз, өстенә тавык боты. Тавык ботларын бастырып куябыз да һәм төрәбез. Һәм төрергә миңа яшел суган бар. Менә шул яшел суган белән Бәйләп кую. Бәйләп куйсак бик әйбәт булыр. О, бик тәмле бергә. Һәм миңа шушы Тәмле булырга охшап тора. Ботларын утыртырга, э, духовкага тыгырга бер таба булса бик әйбәт. Савыт кирәк булачак сиңа. Юк. Исән бөтен табаны алып бетердең бит инде. Сиңа да кала әле монда борчылма. Синең каршыңда гына өч таба. Җаным, сиңа жәл түгел, табалар да. Бишәү кирәк булса, бишен дә табам. Я, дуслар, без инде бу э, эшне эшләгән башкарган вакытта. Ләйсән, э, Илназ Уларның шулай дип әйткәннәреннән соң түлисең инде. Э, Илназга кулъяулык эзләгән арада, дуслар, әйдәгез бергәләшеп, тәмле көрәшебездә реклама карыйк. Исләр тәмле чыга Ләйсәннең. Урыны, урыны. Минем исләрем чыкты. Без вообще теге шалкандыр, редиска сыман шундый ниләрне, әйберләрне яратабыз үзе. Ит белән бергә дигәнсең. Ит тә, итсез дә бара шунда. Самый главный жуган булсын. Ул елдагы алтын барс алганымны бик исемдә калдырдым, чөнки сәхнәгә чыгар алдыннан Так. кулиса артыннан нәрсәдер башыма төште минем. Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәшебез дәвам итә. Бездә кунакта популяр җырчылар Илназ Бах, Ләйсән Гимаева. Бүген монда коточкыч шәп рецептлар безгә тәкъдим итәләр. Кот чыкмалы. Э, Ләйсәннең инде әнә ботлары. Э, Ләйсән ботлары, тавык ботлары дип әйтик. Тавык ботлары. Ләйсәннең ботлары белән килде. Менә Мин инде киттем, камерага Булат. кереп. Булат, мин киттем тоже. Әйдә, Илназ да монда тавык ботларын башта бер э, йомыркага салды. Бер онга, бер йомыркага, Е, бер Ләйсән, Ләйсән шулай әйтә икән, бер йомыркага тыгам ди, бер онга тыгам ди. Шуннан бер Чиратлашып. чиратлаштырып, Чиратлаштырып. гел, гел чиратлаштырып тыга икән. Менә мин камыр эченә шушы Син дә аңлатыбыз бераз. Яшелчәле гөмбәле смесне салдым да. Ие. Тавыкны шунда куеп, хәзер менә бу Так. суган, яшел суган белән бәйләп куям, ачылып сүтелеп китмәсен өчен. Монда бик матур Болай булды менә әйдә. Исләре тәмле чыга Бармы Ләйсәннең. урыны, урыны, урыны. Минем исләрем чыкты. Ләйсәннең. Ләйсәннең исләре тәмле чыга, болай үзен чыга. Шулай табага. Әйдә, затыйк куйдык та, инде хәзер бисмилла. моны духовкага. Ә шундый бер килеп чыкты. Бисмилла. Ә, Булат минем бәрәңгене чыгар әле, җаны бетмәде микән? Так. Син пешә дә башламаган әле. Ләйсән, Булат бәрәңге суган кыздыр әле. салган чакта минем Хәзер табаны гел арттырды да арттырды, хәзер тавыгын салгач кысып куйган. Әй, Илназ. Булды бу. Бәрәңгеләрне менә монда менә Әйбәт. матур итеп куябыз хәзер. Ой, әйдә, пешә ул, пешә, Илназ, барыбер пешәчәк. Карагыз әле, монда гөмбәләр э, саласыз, инде тавыклар кыздырасыз. Шундый соравым бар. Эремчек кирәкмиме берәрегезгә? Эремчек. Юк, Ә? юк. Эх. Әлегә миңа юк. Ә монда эремчекләр. Эремчектән ала бирсә икенче юлы чакыргачтын Корт бар, а? бик тәмле әйбер пешеребез. Менә Так, мондый эчмәтәннәр. Менә мондый бар, апельсиннар. О, Эй. сметана да бар. Коймак та бар. Чын дөрес әйткәндә, Ләйсән бик күп әйберләр пешерә белә, әлбәттә, эремчекләрдән дә. Җәмәгать сез дә пешерә беләсездер инде, бигрәк тә мин э, хәзерге вакытта телекраннар алдында булучы ханымнарга мөрәҗәгать итәм, хатын-кызларга. Э, Һәм ул әйберләрне, ризыкларны пешерү өчен сезгә ярдәмгә килергә мөмкин. Э, Бәрәкәтле Касымовский сөт комбинатында эшләнгән әлеге ризыклар. Сөт дисеңме, корт дисеңме, эремчек дисеңме, монда әшмәтән бар. Сан әлбәттә инде кибетләрдән таба аласыз. Ни өчен бәрәкәтле маркасы? Чөнки ул тәмле. Чын, натураль. Димәк, файдалы. Кыйммәт тә түгел. Тәмле, файдалы, арзанлы бәрәкәтле сөт һәм сөт ризыклары. Һәркем өчен сайлау бәхете. Я, сезнең белән җырлап аласы килә, но җырлаган эшләре бар бит әле, эшләре бар. Эшләгәнче әйдәгез без менә бер ребус чишик. Әйдә. Без сезгә икегезгә дә ребуслар әзерләп куйдык. Кайсыгыздан башлыйбыз? Әйдә, Илназ, синнән. Әйдә. Ребустан ашый торган бер ризык яшеренгән бу ребуста. Илназ башыңны күтәреп, үзең күтәреп кара әле. Ә хәзер экраннарда нәрсә күрәсең син монда? Монда йолдыз күрәм мин. А? Йолдыз түгел. Йолдыз, Йолдызны шапкасын игътибарына. күрәм, ай, башлыгын Менә күрәм. Дөрес әйткән, син аны шапка дип. Башлык түгел, бу шапка була, яме? Шапка була бу, мә. Әйе. Так, Н хәрефен күрәм. Димәк, П-ны Л-га алыштырырга кирәк. А, П-ны Л-га алыштырырга кирәк. Әйе. Шапка булыр иде, болай шал. Һәм өстәп куясың. Өстәп Ничек куй. дидең әле? Баш, а, шапка дидең име? Әйе. Менә. Йолдыз кирәкме? Йо, йолдыз кирәкме? Так, шап, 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 шап. А, шап, П-ны имә нигә шап? Әйе. Шапка. П-ны ал. Шалкан. Шалкан була, әйе, точно. Менә молодец, тай минеме. Шалкан ашыйсың үзең болай? Мин ашыйм, шалкан. Үстерәсеңме? Әйе, әни дә үстерә, әни дә бакча үстерә безне. Ки. Әйе, шалканны без яратып ашыйбыз. Файдалы. Файдалы. Бик. Без вообще теге шалкандыр, редиска сыман шундый ниләрне, әйберләрне яратабыз үзе. Ит белән бергә дигән син аны. Ит тә, итсез дә бара шунда. Самый главный жуган булсын. Ләйсән, сиңа да сиңа да шундый ук ребус бар. Бераз гына үзгә. Нәрсә күрәсең монда әйт әле син? Мин монда күрәм хатын-кыз сумкасы һәм бер сан. Я. Сан булды, тегесе сумка булды. Ребусларда ничек әнә теге өч төр Сусасаң Ахырдан, түгел микән ахырдан. ул? Сусасаң түгел микән? Әйе. Ахырдан өч хәрефне алып атырга кирәк. Су калды. Менә бит. Су, Су, сусан. са. А? Ә, Суса, С сан. хәрефен Г хәрефен алыштырабыз да, суган сүзе килеп чыга. Молодец инде. Молодец. Я, әйдәгез татар җыры турында сөйләшүне дәвам итик. Әле без сезнең белән инде узган узган дип әйтик, реклама хәтле сөйләшә башлаган идек. Хәзер рекламасы дәвам итик. Э, Ләйсән инде ул иң беренче барсын 2000дә 2003 елда Яшьлегем чишмәләре җыры белән алдым мин бу алтын барсымны. Иң беренчесе иде. Хәзерге көндә минем барысы 7 алтын барсым бар. Шуларның яртысы синеке. Яртысы минеке? Берсенең яртысы синеке. Берсенең яртысы дигән инде син. Әйе, дуэт өчен башкарылган. Әлбәттә бар. Я. Иң беренче менә әйдә искә төшерик әле ул. Ничегрәк булды? Хәтерлисеңме ул чыгышыңны синең? Ул елдагы алтын барс алганымны бик исемдә калдырдым, чөнки сәхнәгә чыгар алдыннан, Так. кулиса артыннан нәрсәдер башыма төште минем. Төштеме, тидеме анда кемдер? Төштеме, тидеме нәрсәдер, кемдер сугып алдымы соң инде, мин анысын аңлап бетермәдем, чөнки андагы кеше күренмәде. Ыгы-зыгы иде. Шул вакытта минем монда головной микрофоным чыгып очты. Гитарам икенче якка Инде китеп син чыгарга барды. тиеш сәхнәгә. Мин чыгарга Аны игълан алып, итәргә тиеш. алып баручылар уже сәхнәдә басып торалар. Алар теге минем белән андый форс-мажор килеп чыкканын белмиләр дә, күрмиләр дә. Шул арада, шул моментта тиз генә янымда бер кеше дә юк, ярдәм итүче дә юк. Э, Тиз генә шушы микрофонны алып башыма кидем дә, чәчем менә болай килеп төрле бер якка караган иде. Шулай итеп чыгып җырларга туры килде. Мин хәтерлим, чөнки мин синең янында түгел, мин аны мин залга чыгып инде әйтәм. Так, күзәтим әле дип. Күзәтсәм, ну аны мин генә Ләйсән чыгып җитә алмый нәрсәгәдер. Юк, Ләйсән сәхнә уртасына барып җитә алмый нигәдер. Дим, нәрсә булды икән соң монда? Юк, аны дөресен генә әйткәндә тамашачылар да сизмәде, беркем дә сизмәде инде, мин аны үзем генә белдем. Һәм инде бүгенге көнгә хәтле беркемгә дә сөйләгәнем дә юк иде. Бу бит военные тайны. Тәмле көрәш. Бездә татар җыры серләре чишелә. Булат миңа бу салатка э, Нинди менә бу салатта? Кайсы салат? Майонез дигән нәрсә җитеп җитмәде. Илназдан алса, Илназ кирәкме сиңа майонез? Рәхмәт, кирәкмәгәч. Юк, син майонезлы булачакмы салатың? Юктыр, наверное. Ә? Кирәк булса алырмын. Кибеткә чыгып керсен. Илназ. Я. Син беренче алтын барсыңмы? Мин беренче алтын барсымны 2010 елда алдым. Так. Иң беренче үземнең иҗат иткән җырларымның берсе шу Аңла йөрәгемне, тыңла йөрәгемне дигән җыр белән. Һәм гомумән әйткәнемчә инде мин минем күбесе җырларның шушы Алтын барсларның үземнең җырлар белән. Шунысына сөендерә, үземнеке булулары белән. Шул горурландыра да, чөнки Син үзең дә теге алтын бит. Аллага шөкер. Шулай ди инде, Раяз да шулай ди. Без Раяз белән берәр җиргә чыксак, ул теге алтын дигән сүзгә басым ясап, алтыны көмешләр дип үзенә күрсәтә, алтыны дип миңа күрсәтә инде. Ул миңа гел әйтә, теге син золотой голос түгел, син золотой волос. Татарстан. Без аның белән гел шулай итәбез. Шуңа күрә теге Шаярабыз дигән. Гомумән алганда болай дус тату мөнәсәбәттә яшибез, Аллага шөкер. Илназ. Ау. Я, ә быелгы менә бүгенге көндәге татар җыры фестивале хакында сез нәрсә уйлыйсыз? Менә хәзерге көндә аңлашылды инде ул 2003, 2010 бу чынлап та зур этап, зур стадияләр, ә хәзерге көндә менә нәрсә өстәп әйтә аласыз татар җыры турында? Татар җыры Аллага шөкер елдан-ел үсә, елдан-ел үзгәрә, елдан-ел менә теге тамашачылар ничек дип әйтик инде, тамашачылар да бит аның менә ул ничектер шундый брендовый нигә әйләнде бит инде. Менә татар җырына барырга, брендовый чарага татар җырына барырга кирәк. Обязательно. Ошыймы ул аңа, ошамыймы, а именно барыбер татар җырына килү, татар җырында булдым дип әйтү, каядыр әйтик инде ниндидер обществода татар җырына бардыңмы дип сорасалар да, горурланып кеше бит инде шулай дип әйтә ала менә. Татар җыры кирәк, татар җыры белән менә ул теге җырчылар да үзләренә ниндидер стимул әзерли, яңа җыр әзерлибез әйтик, мәсәлән, яңа ниндидер чыгышлар, яңа декорацияләр, шулай бит инде. Ул, Образлар яңа. Ие, ул инде гомумән алганда теге ел нәтиҗәсе. Синең үзе эшлә, синең инде эшләнгән ниндидер шушы теге эшләреңә карата нәтиҗә. Шуңа күрә мин әйтәсе килә, татар җырын оештыручыларга да, татар җырын булдыручыларга, уйлап чыгарган кешеләргә һәм менә шул матур-матур бүләкләрне әзерләүчеләргә әлбәттә бик зур рәхмәт. Ләйсән, я, мин сиңа майонез алып килдем. Аны читкәрәк бераз алып куй. Син татар җыры номинанты буларак шулай ук. Инде син нинди җыр җиңү яулардыр дип уйлыйсың? Ләйсән, Ләйсән, помидорыңны гына биреп тор әле, минеке беткән. Мә, менә яртысы как раз сиңа калдырдым. Менә шуңа. И рәхмәт шөкер. Ярый, Ярый әле хатының бар булат. Мин дә шулай дим шул. Син сине барлап җөртергә дигән. Ләйсән. Ну, татар җыры ни дип әйтәсем килә? Дөресен генә әйткәндә, мин хәтта катнашмаган елларымда да ул фестиваль белән һәрвакыт кызыксынып торам. Кем Кем ничек әзерләнә, кемнең нинди җыры сайланган тамашачылар тарафыннан, шулай бит? Шуңа күрә бик теге елны тәмамлый торган шундый грандиоз чара бит инде ул безнең. Шуңа күрә бик көтәм мин аны, быел да бик көтәм, әзерләнәм. Һәм монда инде минем Кил яныма дигән җырым номинант, номинант булып катнаша. Уңышлар теләп калыйк әле. Сиңа уңышлар телик, Илназга уңышлар Күзләремә телик. яшьләр килде. Әйе, уңышлар телик. Җылама, Барлык Ләйсән, барлык катнашучыларга җылама. татар җырында очрашырга язсын. Сез дә тамашачылар килегез, бер атна вакыт калып бара. Инде бер атнадан әлеге грандиоз тамаша э, старт Булачак. алачак, әйе, булачак э, пирамида күңел ачу үзәгендә. Һәм инде быелны 18-нче тапкыр. Ягъни инде безнең тапшыруыбыз да үзенең кульминациясенә җитә, ягъни ул кульминация дигәнем инде дегустация ясар вакыт. Э, Күреп торам, Ләйсәннең салаты әзер диярлек, Илназның салаты әзер диярлек. Тавык Илназның инде монда хәзер әзер була. Ләйсәннең э, тавыклары Тавыклар пешә, тавыклар пешә. Минем бәрәңге Илназ, синең пешми икән бәрәңге анда. әйбәт, әйбәт. Бәрәңге дә гөбә дә яхшы барысы да. Димәк, хәзер боларны барысын да Син моны өстәлгә арттырдыңмы җыеп берсе? куябыз да. Әз генә арттырырга кирәк. Э, Җыеп салабыз да. А то сервировка ясыйбыз да. Аннан соң кабаттан сезнең белән очрашабыз э, әлеге э, тәмле көрәш тапшыруында. Аңарчы берничә минут бик тәмле, бик файдалы реклама карыйбыз. Автор башкаручы Илназ Бах һәм Ләйсән Гимаевадан җырлар. Белмим, сез беренче җырларга тиеш. Шул чаклардан бигрәк ашыйсы килә. Әле син шул суганын капсан, менә бу печәнен капсан, менә бу кыярын капсан. Тагы да тәмлерәк була. Белмәдем шул Илназны катырак мактап ташладым бугай шул. Хәзер теге бәйләнерлеге дә калмады бит. Башлана инде, башлана. Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәшебез дәвам итә. Инде аның кульминациясенә без килеп җиттек, ләкин аңарчы э, сезгә алардан, ягъни минем бүгенге кунакларымнан музыкаль бүләкләр. Татар җыры 2017 фестивале номинантлары. Гомумән Алтын Барс премияләре лауреатлары. Автор башкаручы Илназ Бах һәм Ләйсән Гимаевадан җырлар. Белмим, сез беренче җырларга тиеш. Әле беренче җырлагыз. Сен әле. теге яраткан матур җырыңны җырла әле, Әйдә, пожалуйста. киттек шуны. Әйдә, Илназ. Җырласам буламы соң сез җырлаганда? Җидегән чишмәләрдә җиде улак, җиде улак. Челтер, челтер ага, көмеш су, көмеш сулар ага, кошлар сайрый. Шул чакларда бигрәк, шул чакларда бигрәк яман су. Көмеш сулар ага, кошлар сайрый. Шул чакларда бигрәк, шул чакларда бигрәк яман су. Шул чаклардан бигрәк ашыйсы килә. Рәхмәт, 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 рәхмәт. Ләйсән, рәхмәт. Ай, Ләйсән, молодец, рәхмәт. Син дә молодец, Илназ, рәхмәт. Илназ, әйдә инде. Э, Инде күпме сөйләдең инде бүген. Клиплары турында әйттең, җыры турында да әйттең, Әйе. дискын да әйттең. Шул җырны көтәбез. Ярый әле син бар, ярый әле мин бар, без бар, алар бар, Әйе, шушы тегеләр бар. Барча э, тәмле көрәшне карап утыручы тамашачыларга, телеэкраннарда каршында утыручы барча барча тамашачыларга, безнең иҗатыбызны яраткан тамашачыларга рәхмәт әйтеп, вакытларын жәлләмичә шушы э, безнең әзерләгәннәрен карап утырганнары өчен име. Һәм инде чиратта шушы сезнең дә гаиләгезнең гимны булып калсын дигән бер теләктә калып, ярый әле син бар туганым дигән җырны җырлыйк әле Булат. Әйдә. Монда биим дә бераз күрмисез генә. Син минем туганым, мин синең туганым. Туганнар бер үк нәселдән. Сиңа тарта күңел, синең белән җиңел. Туган булгач рәхәт яшәргә. Ярый әле син бар, ярый әле мин бар. Нихәл туганым дип дәшәргә. Озак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни, белмим нишләргә. Ярый әле син бар, ярый әле мин бар, нихәл туганым дип дәшәргә. Озак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни, белмим нишләргә. Озак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни, белмим нишләргә. Йөрәк әрни, белмим нишләргә. Ай-яй-яй. Баянчы, гармунчы, музыкант Илназ Бах! Булат Байрамов! Шундый тәмле сөйләдегез, тәмле җырладыгыз. Инде ризыкларыгыз да бик тәмле булгандыр дип уйлыйм. Традиция буенча һәрвакыттагыча да без башлыйбыз бу яктан. Бу тәмле көрәш, бу көрәш хәзер монда бит. Син моның исемен беләсеңме? Бах Гендель. Бахендель. А Бахендель. Бах Гендель мәтән. Курица по-венски. Әйе, булды. А монысы бу салат. Салат арчаныкы. Арча салаты. Арчаларга барган. Яра тозлы кыярны ашаган бар. Мен суганны ашап тора. Юк, суган да ашаган бар инде. Аның аның бөтен тәме шунда бит. Юк, юк. Алай итеп ашыйк әле салатны. Күбрәк ит яратканга без. Тәмле ләйсән. Миңа да калдырыгыз. Кала кала монда. Булган. Әле син шуның кырыннан суганын капсан, менә бу печәнен капсаң, менә бу кыярын капсаң, тагы да тәмлерәк була. Ашап менә. Ама ашап торам икән. Әйбәт. Әйбәт, әйбәт, мөһим шәт булар икән. Яхшы була. Менә бер тавык ботын монда. Давай, давай. Алсам ярыймы? Конечно. Бер бер тавык ботын. Монысы менә бахиндер. Бахиндер. Так, бахиндер килә монда бахиндер. Менә бәрәңгесе. Бәрәңгесе ни? Йомырканың ниендә пешерелгән. Әйе. Сыр. Күреп торам, сыр да бар. Ладно. Шул йомыркасын да куйм әле, җәме. Әйе. Ә, гөмбәсе дә бар икән синең. Гөмбәсе дә бар монда. Алсам ярыймы гөмбә белән? Әйе. Ай. Менә тозлы кыяр бар, помидор бар, сарымсагы Бик бар. тәмле күренеп тора. Ай, ай, ай. Әле башта башта гөмбәдә менә сыр, гөмбә. Печәне калмады бугай синең. Сочный булырга тиеш, сочный. Сәк печәнне дә бирим әле. Пешкәнме? Пешкән инде. Тәмле булган. Печәннәре, печәннәре. Печәннәре тоже үзебезнеке арчаныкы. Булган. Тавыгы пешкәнме соң? Тавыгын ашап Тавыгын карыйбыз. тавыгын ашап карыйбыз. Тавыгына җиттем бит менә. Вроде каннары күренми. Культурно кыланам, идеме шулай иттереп. Ә кан булырга тиеш име әллә? Ит! Киләр монда без. Культурно кыланасың син болай, бик культурно кыланасың болай. Пешкәнме? Тәмле. Тузы бармы самый главный? Эшләрме? Молодец. Шәп булган бу. Безгә ашасаң ярый микән? Тәмле булган. Сиңа ашасам, тәле, съемка беткәч. Ләйсән, мин киттем синең яныңа. Белмәдем шул Илназны катырак мактап ташладым бугай шул. Хәзер теге бәйләнерлеге дә калмады бит. Башлана инде, башлана. Тәмле пешергән бит. Нишләтергә менә аны. И тырышып карадым, и тырышып карадым бәйләнеп. Җирендә. Ну синең салатың тәмлерәктер мөгаен. Минем барысы да тәмле. Син миңа тавыгын бәлкем кисеп торасың. Алып карыйк әле. Бу, мин беләсең, минем тавыкны кисеп ашамыйлар, ботыннан тотып ашыйлар. А шулаймыни? Конечно. Ой, салатың тәмле синең. Салатың, салатың. Шундый җиңелчә, рәхәт ашала. Тәмле, тәмле Илназ. Менә бу. Шулаймы? Тәмле дә су. Менә боты белән тотып ашайын ха. Менә. Менә сиңа Менә бераз боты. бирдем. Менә фри. Камырын. Менә фри. Рәхмәт. Бәрәңге. Камырдан фри. ашыйк әле. Камыры пешкән. Утергический. Камыры пешкән, ә тавыгы? Туктале бәрәңгесенә. Тавыгын десертка бит аның. Менә өйдәгечә инде, менә гел өйдәге шулай тәмле пешерә. Өйдәгечә булгач кызык түгел инде була. Ай. Бераз гына тәмлерәк өйдәгечә. Мин булып торган кадәр янында. Так, бисмилла. Озак ашый. Ай. Шундый тәмле ите белән. Каннары юкмы? Каннары юк, Илназ Бәхәт нишләй? Бу кайсы авыл тавыгы сезнеке? Искитәле. Без без үстергән тавык бит, оныттыңмыни? Өйдән алып килдем, миннән качырып. Бик тәмле булган бу. Ай-яй-яй-яй. Аллага тапшырдык. Өйдә дә шулай пешерерсең әле, җәме, кыланырсың әле, өйдә дә шулай. Обязательно. Сөйләштекме? Бик тырыштым инде, син җиңсен өчен әйтсәң, бик тырыштым. Ләкин шундый матур мөнәсәбәттә узды бүгенге тапшыруыбыз. Җырлаштыгыз, уйнаштыгыз. Ризыклар да тәмле булган. Илназныкы да, синеке дә, салатлар да, тавыклар да. Инде уникаль рецептлар күрсәттегез менә Илназдан да бу. Э, күптән алай итеп әзерләгәннәре юк иде. Кызыклы рецепт. Әлбәттә инде мондый рецептны бөтенләй әзерләгәннәре мин хәтерләмим. Әле шаккаттырдым. Бүген мине дә салатлар инде һичшиксез әйбәт, бик тәмле. Икегез дә җиңдегез, икегез дә молодцы. Икегез дә. Икегез дә булдырдыгыз бүген чынлап та менә мине сөендердегез. Рәхмәт, Ләйсән. Үзеңә рәхмәт. Шундый тәмле сыйлагач, мин дә сезгә Алар көнләшеп куйды бугай. Тәмле сүзләр генә әйтәм. Юк инде әлбәттә, менә шундый шәп бүләкләр. Илназ баб, Илназ, Безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән менә бу со стеклянной крышкой крышкасы да бар, менә бу кәчтерүл мәрмәр өслекле бит ул менә шундый аның менә с мраморным антипригарным покрытием дигән Илназ синең гаиләгә. Рәхмәт, Булат. Сезнең өйдәге Рәхмәт. коллекцияне тулыландырсын. Әйе, рәхмәт. Сезнең өегездәге коллекцияне шулай ук тулыландырсын менә бу әлеге кечкенә Ой, генә. рәхмәт. Сез аерым Бик торасызмы? кирәкле Рәхмәт. кәчтерүл. Булат, Булат, сез аерым торасызмы әллә? Бик зур рәхмәт, яме. Бик зур рәхмәт. Пешерегез, сыйлагыз сөйгән ярларыгызны, җәмәгатегезне, гаиләгезне. Җәмәгатегезне дигән бар. Ярар, әйдәгез. Ой. Шуның хәтле кызык икән. бу Ләйсән театрда янында уйнау булгач дип. бетерә алмыйсың да син. Театрда уйнау бик кызык икән дип. Я инде безнең кадерле кунакларыбыз үзегезнең теләкләрегезне ирештерә аласыз. Тамашачыларга рәхим итегез. Әйдә, Ләйсән. Әйдә, Ләйсән. Башла. Чын күңелдән зур рәхмәтләремне әйтәсем килә ТМТВ каналына чакырганнары өчен, безне тамашачылар белән очраштырганнары өчен һәм инде әлбәттә безнең яраткан тамашачыларыбызны киләсе Яңа ел бәйрәмнәре белән тәбрик итәм. Исәнлектә, саулыкта менә шулай күрешеп, очрашып яшәргә язсын. Исән сау булыгыз. Амин. Дөрестән дә бик зур рәхмәт. Әлбәттә, менә Ләйсән белән дә күптән күрешкән юк инде концертларда гына кайвакыт күрешәбез. Шуңа күрә бүгенге менә табын артында көрәшү үзенчә бер теге күңелле мизгел булды дип әйтер идем. Бик зур рәхмәт, Ләйсән. Булат, сезгә бик зур рәхмәт. Оештыручыларга, э, телевизор янында утыручы тамашачыларга бик зур рәхмәт. Якынлашып килүче яңа еллар белән һәм инде барыгызны да 16 көнне татар җыры фестивалендә көтеп калабыз. Хөрмәтле тамашачылар, без сезне яратабыз. Бергә-бергә булыйк, бергә җырлыйк, бергә кич утырыйк. Шулай бергә пешерик, бергә ашыйк һәм инде Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәшне атна саен күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Пока-пока!